Eren, Үткен, Сая һәм Шаян, Кунаксыл, калын нәселдәре менән дан тотусы халык яшәй. Уларның бердән күстәре менән ошо матур Таһир мәсете төзелде инде. 2007 елда төзелгән мәсетебезгә зур өлеш индерүче авылдашларыбызды әйтеп китмәй булмай. Улар арасында Таһиров Зөфәр Кавый улы, Баймөхәммәтов Эдуард Миржан улы, Мирхайдарова Хәдичә апайыбыз, Таһиров Кавый улы, Латихов Ханиф, Гыйльманов Рәфил, Хабибуллин Филат, Әхмәт Яров Рәфил, Таһирова Резида, Таһиров Барый Кавый улы, Шайхетдинова Земфира, Султанов Филистав, шулай ук Газсервис Асык акционердар җәмгыяте, Каучук ябык акционердар җәмгыяте, Ык крәстиян хуҗалыгы һәм барлык авыл халкы. Халкыбызның ил төкерһә күл була дигән әйтеме бар. Был һүзләр бик хак әйтелгән. Күмәк халыктың тырышлыгы менән мәсетебезгә яңа һулыш бирелде. Бүгенге көндә уны төзекләндерүгә авыл халкы, читтә яшәүче авылдашлар бик күп өлеш индерде. Күркәмләнгән һәм матурланган мәсетебездә без бүген барыбыз да байрамга йыелдык. Хөрмәтле кунактарыбыз, бүгенге байрамыбыз бында асылды гына. Хәзер барыгызны матур итеп авыл клубына чакырабыз һәм унда ошо байрамыбызның пленар өлеше үтә. Рәхмәт итегез. Ну и что теперь? Пошли, на концерт. Пойдем в клуб, куда все идут. Пойдем? Мы не, мы машину отправили. Резли поговорили. И теплышку. Ауылдаш бүләк насихат. Нашуны оқып өтіп кетірген болар. Мөхәммәт ауылынан бізге насихат қалдырдылар. Ne? Kitaplar kaldırdı. Kitaplar? Ne? Tamam. Tamam. Benim de soran kitaplar. Kitap boleh kita. Kayak masih tenang. Şey. Bugün teşekkür. Бұл тайғырайынан? Uzaktan. Uzaktan, Muhtaç. Bunlar yok, bunlar şunlarını biz getirdik, buraya getirdik. Bunların? Hayır, ne bunlar ne? Bunlar bizim Namaz gayrını. Bu kitaplar bir gayret. Kitaplarımız gayret. Bir halı kayıt ettiren kitap. Avrupa Tübülü'nün kitaplarımız. Ağır kitaplar var. Kişi anlaşı bitmegen el. Ne bu kitaplarımız Allah'a şükür halkka hizmet etirge, terbiyelerge, özüne hem de dinin asılın anlarga. Dinde 4 anlar yani. Dinde 4 anlar. Yani rahmet. Siz bara mı kadar? Üşümeyme bulbulu. Yok. Mayın maşallah. Ne? Ha, yaray hakiz. Кого-то глаза пыль какая-то.